Күрсәтеп тормадым иде инде. Таджиклар кафесында кирдем. Ашадым. Канагатландым. Шатланып китеп барам. Аны алдыннан мин икенче чыгарылышта тамамында менә казак кардәшләребезгә багышкан видеода әйткәнем менә таджикның кафесын. Алар бәясен үстерергә ашыкмыйлар. Сыйфатын төшерергә анда-санда була инде менә. Ите әнә теге самса алган идем. Элек гел ите яхшы иде, йомшак иде, ә менә хуҗасы бер икотнага күренмәгәндә үзгәргән иде. Соңдан инде аларда чыккач анда-санда самсасында каты ит килеп чыга. Ну анарга игътибар итмим инде. Урысча әйтмешли, и на старуху бывает проруха. Шуңа күрә. Ә мин уйлап торам. Кем белә ул, менә безнең ата-бабаларбыз, менә булгар. Булгар бит шәһәре, ул хатта Париждан да зур булган. А, юк. Бигрәк тә биләр хакында язганнар. Париждан да шул вакыттагы зуррак булган ул ди. Анда төрле илләрдән карванлар килгәннәр хатта. Анда сәүдәгәрләр төрле товарлар белән килгәннәр. Шуны мин карап торам, менә мәсәлән, җәмәгать урыс әйтә, все познается в сравнении ди. Ягъни чагыштырганда аңлашыла, бәя бирергә була, тегенәргә, монарга. Менә мин шушында керәм дә, мәсәлән, ашыйм, ә соңыдан инде теге чәй шулык алмыйм, чөнки ашагач чәйне шулык эчмиләр инде, соңрак сусагач. Аннан соң сусагач, хатта ул бит майлы, аларның пловлары, шурна тагы шурпа дигән тагы нәрсәләр, төлке нәрсә, мастава дигән әллә нәрсәләр, хатта майлы булганга күрә туклыклы, әмма бер вакыттан сусый башлыйсың. Кеше хата эшли, аны килә дә шулдук чәендә эчә, ул инде ашказан теге ашказанда йөри бит су эшкәртеп, шул аны итә белми ул. Хатта мин әле вакытында бер мулла абзый әйткән, элек мин юан булдым, ширләп йөрдем, соңыдан мин Шелтонмы буенча ашый башлаган идем, бәрәңгене айрым, итне айрым, ипине айрым, хәзер ди җиңеләйеп киттем, ширләмим алай дим. Шун кебек, ә кеше керә дә бөтен бер юлы ашый да куя. Әйе, минем әле бергә укыдык университетта, анда Орск шәһәреннән, Оренбур өлкәсеннән, әле быел гына яз көннеме су башкан яларны. Шунда сөйлидере, ул университетка керү алдыннан заводта эшләгән, без ди утырып ашыйбыз, ә бер кеше ди бер тәлинка зур ала да ди, шунда первое блюдо, второе блюдо, чәен сала да ди, кушып җибәрә дә ди, шунасын ди ашый ди бергә ди. Без көләбез. Ә менә бит без ашагач бит чәйдә, нидә шунда ашказанга китә, анда һәр ризыкка белокмы, углеводмы, һәр кайсына айрым сок чыга эшкәртергә. Әйе, шуңа күрә мин ашыйм монда, мәсәлән, шунда ашыйм да тизрәк узып китим әле. Ашыйм да мин барам, ашыкмыйчы, менә бу тарафта татар ашханасы дип атыйм, чөнки гел татарлар анда эшли, хуҗасы бәлки татардыр. Әйе, шунда чәйләр эчәм күп итеп. Шунда чагыштырып карыйм. Таджик кафесында, мәсәлән, бер чәйнүк чәй аласың да, аны сине карап та тормыйлар, күп анда нихәтле телисең, шун хәтле өстәп кайнар суны өстәп эчәсең. Анда да бар, но анда стакан белән. Монда я яшел, я кара чәйне учлап сала ул. А, үзең саласыңмы? Әйе, үзең саласың хатта. А тегендә пакеттагы чәй. Ул теге интернетта кичә генә укыган идем. Төркиядә ди яратмыйлар шул пакеттагы чәй ди. Пакеттагы чәй җәмәгать сөйләгәннәре, язганнары, хатта
шүп шарын жиялар да шунда тутыралар пакетка ди. Гранулированный чайлар да шундай дип иштим аны. Тузаны жиып алалар да шулай кичкене таш кебек ясыйлар да шулай. Халык кайсы аңламый чыгышы яхшы дип алган булар. Инде тагы айтсак, мәсәлән, лимон ята, тигендә 3 сумма бер кисәге. Шул тагы советская столовая дигән атыйлар шуны. Татарлар, ханымнар эшли. 3 сумма, 4 сумма бер кисәге. Монда таҗик ашханасында бушлай. Шикаре тигендә фәлән-фәлән ничә сак 2 сумма, 3 сумма бер кисәге шикар онттым инде. Монда бушлай. Ипи анда 2-3 сумма бер кисәге монда бушлай. Хатта тегеләр кибеттан алалар ипине татар ашханасында инде советский инде атаган инде. Шул татар ханымлары аркасында сөйлим инде. Монда үзләре пешерәләр. Анда хатта шират басып тора. Мен аларга әйтәм, тик бузылып китмәгез. Бузылып китмәгез. Шу менә шундый сыйфатыгызны тотып торыгыз шундый яхшы сыйфатыгызны. Ә ул безнең ата-бабаларыбыз ник менә шәшәк атып торган безнең Булгар иле. Алар сәүдәгәрләр булган. Алар Идел буе төшеп Персия, ягъни хәзерге Иран, анда хатта Азербайҗан. Шуннан соң менә бу хәзер Казахстан. Тагы кайда Туркменистан. Хәммәсләренә барып шунда сәүдә эшләп, алар шунда бәлки иң яхшыны күреп кайтып сәүдәгәр үйенә кайтып шул я ашхана бер оештыргандыр. Я кибетләр шундагы урысча әйтәләр восточный товары дип нәрсә дип ул Францияда төрле җирләрдә кулланган бик киң күләмдә. Шул халык алданып менә бик яхшы дип алданган, алданган инде яхшы инде мәгънәдә, яхшы мәгънә. Дөрес тә ул менә яхшы сыйфатлы. Шулай даны үскән безнең Идел Булгар җире. Хаттан да ташларны карасаң, төрле төбәкләрдән килгәннәр калганлар. Төрле төбәкләрдән халык килгән. Шулай дөньяга танылган ничә гасыр дәверендә. Инде әгәр дә сәүдә итеп шулай уңышлы бүтән илләр белән элемтәгә кирип тормаса ул, уңган бер ил булмаса безнең Булгар иле, алар да белмәси, бәлки кайдадыр ислам дине бар икән дип. Аны мин укыдым, хатта ул менә рәсми рәвештә ислам динен кабул иткәннәр безнең Булгар бабаларыбыз. Әмма бер 150 ел элек әле булган кайсы кабиләләрме кичкенә әллә кешеләр, хатта алар ислам диненә кергәннәр алар. Шуларга карапмы бәлки безнең бабаларыбыз ханмы шунда җитәкчеләр шул фикергә килгән халкыбызга ислам динен кабул итәр кирәк ди. Ул бик урынлы, бик үз вакытлы вакыйга булган. Чөнки тарихчыларга Ибн Фадлан язган нәрсәләр, алар шул булган вакыйгалар бик урынлы тарихны кем тикшерә башласа, анда бит тотыналар хәзер дә инде пышрак атып, алар булмаган мусулман иле, алар имеш православмы нәрсәме булган, әллә нәрсә пышрак атып, кайсы халыклар тотына ул ди безнең ни без ди әле кызганычка каршы тугандаш халыкка кайсакта килеп чыга. Телләребез аерылып тора бик күп. Без ул телне без шул халыкның телен саклап калдык дип тегеләй, булай, ә мин ул теге кайсы вакытта интернет аша катнашам, сөйләшәм, шунда бер-беребезгә инде ул миңа яза, ә мин ага инде ул миңа рәхмәт тин белдерә, мин ага алам да сүзлек түгел инде тәрҗемәчене алам да шунда тәрҗемәчегә салып сүзләрне карасам, хатта күп татар сүзләре кулланалар. Алар менә безне шул телне саклап калдык, имеш Булгар телен саклап калдык дип шулай дигән булалар иде. Шунда алар хатта ул ди бу татарның хакы юк. Алар имеш нәсел буенча аларның хакы юк.
Без монда безнең нәселебез, бу җир безнеке, шулай-шулай. Хәзер инде шул элек кеше эшләп йөргән вакыты булмаган. Ә хәзер вакыты бик күп. Нишләргә белми утыралар. Менә булай гына дөресне язса, уланарга ихтибар итмиләр. Ә ул шундый әшәке сазала, каршы яза, тискәрләнеп берәсә язган була, шунда хатта ул менә кемдер ихтибар итеп тотыналар уланы. Танылган адам була. Менә бездә дә каршы тиге. Әйтсәләр дә инде җилгә каршы төкермиләр дип алар тырышалар шул җилгә каршы төкереп шундый танылган шәхесләр булып китәләр хатта. Шулда менә әйтәс килә, безнең шул сакланып калган бик ни кайшан инде 1000 елда элек булган нәрсәләр шунда да сакланып килгән күп нәрсәләр. Әле ул тиге мин элек хата уйлап йөргәнем аны Болгар шәһәрендә ул менә шул тиге безнең Болгар иленең ниләре ташлары, Болгар иленең биналары дип ул алай түгел икән. Ә бәлки Петр I килгән шахта шунда булгандыр 56 бинаны ул күргән, шуларны һәркайсын язып куйырга, кушырга куйган. Ул инде аны бик ничектер хисландырганмы, гаҗәпләндергән бәлки минемчә. Шуңа күрә Петр I кушкан. Аны Екатерина II Казанында булганда язган, менә Петр I шулай әйткән. Әмма ди, аны ди исемлеккә керткәннәр ди, әмма сакланмаган ди. Менә хәзер күреп торасыз, бер 3 4 5 ни барысы аны да мәсәлән, мәчетен яңартып, яңадан төзеп яталар. Анда янында бер чиркау бар, чиркау нигезендә ташларында гараб язулары күренеп тора. Шул һәр кайсы ташыган я өйдә баз диләр әле өйдә салкында тоталар бит ризыкларын. Шунда дип алып киткән, тагы нәрсә алып киткән, я бер нәрсә төзгән. Ул инде туган ягыма кайтса, анда да мәсәлән кемдер әйтә, анда казак тормаган ди, ә менә ата-ана сөйләгәне һәм анда безнең авылдан берничә чакрым кай җирдә шакырлар, ә кай җирдә ташлар кул булган шул. Алар шул авыллары шунда булган. Инде былай аларның инде нинди киез үте булган, ә менә ханларының, хан түгел инде байларын, алар бәлки таштан булгандыр теге фундаменты бәлки. Шул кыргый таш, сары таш шундыр, шунар да мәсәлән. Аны инде Советлар Союзында, бигрәк тә Брежнев чорындамы, иртәрәк тәме, теге шоферлар анда монда машина белән йөреп, әкрен-әкрен ташыганнар өйләренә, мунча салырга, үй салырга, шунарга хатта ачуланып бер казак ханымы рәнҗеп торганы, менә фәлән-фәлән ике кешене сөйләгәне авылдашны, алар ди шунда ди килеп ди барып ди шул ташларны алганнар ди, хатта ташларны урлаганнар ди. Соңдан аларын инде гомерендә кайгы хәсрәт булды ди, икәвендә дә шулай дип сөйләгән була. Хакмы, белмим, менә кызганычка каршы. Менә мин сезгә монда күрсәтәм менә. Монда бер матур гына булган иде вакытында. Бер кыз ипи тус тотып торадыр хатта. Аны берсе бәлки шул шәһәрдән тыш торган, шунда үзенең дача дип атыйлар, шунда бәлки урлап апарып куйгандыр инде. Анда мин әйтәсек, кунакчылык символы, символ гостеприимства, ягъни. Ул Рәсәй, менә мин башлап җибәрдем бит. Безнең ата-бабаларыбыз Болгар иленнән барып төрле якка сәүдә эшләп, сәүдәгәрләр. Шуннан соң күп нәрсә үрнәк алып кайтып тормышны матурлаганнар ди. Монда ашханада да безне мәсәлән карап шулай эшләләр, эшләмиләр. Әмма ашханалар, мәсәлән, таҗик кафелары бар монда, Бахор дигән, шуларга керәсең, алар да канагатьләнеп, шатланып чыгып китәсең. Әйе, ул безгә яхшы безнең шу күренеш. Алар инде безнең үзебезнең Татарстандагы ашханалар, кафелар алардан үрнәк алмаса да, без инде анда бара алабыз, бәлки бара-бара аларга акыл керер безнең
татар, урыс кафеларын тотучыларының хуҗаларына шунда алар бәлки үзгәрә башларлар. Сыйфат ягыннан үзгәртә башларлар. Инде Петр I, мәсәлән, ул Аурупага барган, күргән, ул Рәсәйгә килеп, кем әле язган урыс телендә так жить нельзя дип, шун кебек шулай уйлаган да инде ул, болай яшәргә булмый дип, тотынган җәмәгать ул инде үзгәртергә бөтенсә. Үзгәртеп ташлаган бөтен нәрсәләрне без инде мазаклап теге искә төшерәбез, хатта сакалларны кисеп ташлаган әллә кемнәр нәрсә-нәрсә, ул бик анардан башка бик күп шундый яхшы эш эшләгән, аны карыйсың. Хатта хәрби формасын карагыз киноларда, Франциядан алганнар һәммәсен. Хәрби формасын алыгыз. Мондый граф дигән шундый атаклы кешеләр, мәсәлән, аларында киемләрен карагыз, хатта Франциядан алган киемләре. Элек нәрсә шул, зипун дигәнме? Тагы нәрсә? Озын сакаллы, алар шул теге бояре дип атаганнар, ая бояр дигән мәйтәмсез беләсезме, ичмәсән каян чыккан сүз. Алар белми, мәйтәм бай ир дигән, ягъни бай ир. Ул бит гербыда хатта нидән килгән? Чыңгыз ханмы урдадан килгән анда? Әрлән, ике якка карап торган әрлән. Күп нәрсәсе бар шуннан. Ни, нәселгә калган нәрсәләр. Менә шуның белән тамамлыйм да. Тамамлыйм да. Шуның белән тагы кызык сөйләвем булса, соңдан тагы айырым ясармын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.